Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Моңлы сандыгыбыздағы тагын бер музыка уен коралы белән танышачакбыз. Игътибар миннән табышмак. Бер телемдә ике тавыш. Кыңгыравым чыңлатам, биетәм дә, җырлатам да, кирәк булса елатам. Бу нәрсә? Бу гармун. Гармуннар алар бик күп төрле булалар. Ә монсы, дуслар, Саратов гармуны. Саратов гармуны үзенчәлекле рус гармуннарының бір түренә керә. Аның үзенчәлекле каты тембры һәм аның ике кыңгырауы бар. Бер яктан, икенче яктан ун тимәсе бар. Әйдәгез якыннанрак танышыйк. Менә ул Саратов гармуны. Гармуннар гомумән 3 өлештән тора. Менә уң як өлеше, сул як өлеше һәм уртада күрек була, дуслар. Менә әйткәнемчә, сул якта, аста һәм өстә бершәр кыңгырау тора. Икенче якта менә шундый түгәрәк ун тимә. Аның төрле вариантлары булырга мөмкин. Һәм дә инде әйткәнемчә, аның көчле тавышы һәм урыс гармуннарына хас бер тимәгә басып тартканда бер төрле тавыш чыга, япканда икенче төрле тавыш чыга. Әйдәгез инде бераз тарихына да кагылып китик. Гармун беренче тапкыр 1855 елда ясалына. Беренче остахана Карелин Николай Геннадьевич тарафыннан ясалына. Һәм гармуннар агачтан киселеп, бархыттан, күннән матур итеп тышлап ясалына торган була. Шунысын әйтергә кирәк, мәсәлән, 20нче гасыр башында бер ел эчендә Саратов өлкәсендә, мәсәлән, 8000гә якын гармун ясыйлар. Менә күз алдына китерегез, бүгенге көнгә кадәр никадәр гармун ясалынган. Һәм инде сезнең шундый сорау туырга мөмкин. Ни өчен бүгенге сәхифәдә без сөйлибез урыс гармуны турында? Чөнки, дуслар, бу гармунда яратып уйныйлар Астраханда яшәүче милләттәшләребез, Астрахань татарлары. Шунысын әйтергә кирәк, Астрахань татарлары аны Саратов гармуны дип түгел, саз дип йөртәләр. Гармунны саз дип йөртәләр. Ни өчен Тальян гармунда уйнамыйлар, Саратов гармунда уйныйлар? Чөнки Астрахань губерниясе ул вакытта Саратов губерниясына якын урнашкан була һәм дә инде элемтәләр тыгыз бәйләнешле булган була. Шуңа күрә махсус Саратов гармунда уйныйлар. Инде гармун турында сүз чыгарганбыз икән, әйдәгез гармунны да тыңлап китик, гармун тавышларында. Махсус гармунда профессионал уйнаучы музыкантны, дустыбызны чакырдык, Булат Шәрипов. Әйдәле, Булат, ничек матур яңгырый гармун, тыңлап китик әле. Рәхмәт, Булат. Чыннан да, хөрмәтле тамашачылар, сез минем белән килешәсездер. Гармунның тавышы матур һәм үзенчәлекле. Шунысын әйтергә кирәк. Саратов гармунында элек кызлар уйнаганнар. Һәм ике йортның берсендә гармун булган. Уйный белмәсәләр дә, ул сандыкта сакланылган. Һәм ул кызга кияүгә чыкканда бирнә буларак тапшырылган. Һәм элек вакытта аулак иләргә кызлар җыелганда сүз белән түгел, гармун аша аралашканнар. Бу сазда сөйләшү дигән күренеш булган. Шушының белән сәхифәне төгәлләрбез. Халыкта шундый акыллы сүзләр бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Үткәннәрне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашларга кадәр.